Бу минем генә хезмәт түгел инде, бу бөтен авыл халкының хезмәте. Монда булышкан кешеләр бик күп. Беренчедән инде төп йортта калган энекәш Айрат белән килен Энҗе, анда күршеләр һәм башкалар, һәм башкалар менә мәктәптә сельсовет, э, садикта эшләгән кызлар, үзебезнең сельсовет председателе Равилгә бик зур рәхмәт, Җәлил хәзрәткә бик зур рәхмәт. Әйтәсем килә, менә барыгызга да бик зур рәхмәт. Дөрестән дә бер кеше белән генә бер әйбер дә эшләнми. Бергә булсак, бердәм булсак, бар да булыр. Чишмәләребез дә каралып торыр. Чишмә ясау бер әйбер, аны карау авыррак. Шулай ук мәчет салу да җиңел, аны карап тору авыррак. Барыгызга сәламәлек телим, сау-сәламәт булыйк, илләр тигез тыныч булсын, күкләр аяз булсын. Инде ахыргысы булмасын, ел да шушында бергә, шушы ук коллективта даже артык очрашырга насыйп итсен. Рәхмәт барыгызга бәйрәм белән.